Муртаза Султангулов Федоровка районының Улы Сытырман авылынан һәр көне кырку менән мәктәптә укыганда ук шөгыльләнә башлай. Олыларга ярып иптәшләре менән фермага йөрөй. Шул вакыттан ук бу һөнәргә кызыксыну уяна. Данлыклы шундай харык көнен алысы неләр менән бергә эшләнем инде. Фәнил дигән абзый, Салават дигән абзый менән эшләмә. Шуның анда булдылар. Таблыбай, Бүләкбай абзый, Ахмеров, Инвер абзый, Валишин, Гайсар абзый, ана шулар менән өйрәттеләр инде 9нчы класста беткәндә. Шуның анда ул вакытта совхозда безнең харыктар бик күп булды. 12 меңгә якын харык булды. Харык көннең кыркылсының исемен алып Татарстанда ла беләләр. Уны ел һайын Башкортстанда гына түгел, Татарстан, Хамар, Ырымбур өлкәләренә лә сакыралар. 2000 елларда башлаган бул шөгылем төп һөнәргә лә әйләнеп бара инде, ди ул. Муртаза Султанбаевтың теләге зур. Соңгы вакытта ынтылып барган харык көннең кыркыл шөгыленә яшьләрде лә ялеп итү. Заман башка, зан башка ди халык мәкале. Безнең атай-атайларыбыз башкорт халкы харык көнен кайсы менән сәгатьләр буе алһа, менә бу машинка менән 3 минут эчендә харык көнен алырга була. Харык көне 40 Ишембай районының Эткыл авылы эргәһендә урнашкан Гусева Крәстиян фермер хуҗалыгына сакыргандар. Хуҗалык 2011 елдан алып харык үрсетү менән шөгыльләнә. Әлеге вакытта унда 300 баш мал асрайдар. Муртаза Султанбаев та республиканың харыксылык менән шөгыльләнгән башка хуҗалыктарында ла көтеп калалар. Хәнә Максутова, Илназбек Кужин, Ишембай хәбәрләре.